Многие спрашивают по истечении вот стольких лет, как у нас в нашей области, в частности в городе Тобольске, началось вот некоторые вот национальные движения в вопросах подъема религии, культуры, языка, традиций, обычаев и так далее. Мне кажется, вот все эти вот вопросы начались вот с Тобольска, а именно вот с нашего движения и вот сидящего со мной вот рядом Арслан Гирей Хаджи и его семьи. Ну, начали мы этот вот вопрос поднимать в 1977 году еще вот о том, что в Тобольске нет, не только в Тобольске, а вообще в области нет ни одной мечети, нет ни одного религиозного объединения мусульманского. До этого мы слышали, что старики каждый год ходят во властные структуры, их оттуда изгоняют, одних под предлогом, что ты бывший коммунист, а других пугали, твой сын там-то работает на должности и так далее. То есть старыми людьми было легче разговаривать, их можно было быстро убрать из своего кабинета. Я потом прослышал об этом и решил взять это дело в свои руки. И в этом мне очень помогла семья Арангулов. Даже не помогла, а они сыграли первостепенную роль, самую важную роль в том, что в Тобольске одним из первых, не одним из первых, а первыми открыли мечеть. Вот. Слышал, что есть такая семья, а, между прочим, интересно было, как с ними познакомились. Оказывается, наши дома были рядом в Тобольске. Однажды иду по улице, сидят двое таких симпатичных близняшки на улице прямо, играют на гармошке, поют татарские мелодии. И так, я как обыкновенный прохожий, они мило улыбнулись, я прошел один раз, потом еще раз встречаю и заинтересовался этой семьей. И мне сказали, это семья Арангуловых, а о них я слышал. Это те люди, которые борются за национальное самосознание нашего татарского народа, за религию, за культуру, тем более они, значит, религиозные, глубоко верующие люди и преданные культуре люди. Вот они как раз всей семьей, в то время их 5 человек было, 5 детей, занимались, несмотря на все трудности жизни. И вот мы пошли с ними, я достал книгу «Религия и закон», хорошенько изучили и начали ходить по инстанциям. А прежде мы прошли по всем домам, можно сказать, Тобольска, татарских семьях, близлежащих деревень. Они даже больше ходили меня. Вот. И узнали, что у народа есть очень большая тяга к возрождению религии. Это нам придало силы, и мы с удвоенной энергией начали нашу задумку претворять в жизнь. А потом начали ходить наши инстанции. Ну, они на нас смотрели, мягко говоря, как баран на новые ворота. Откуда такие вот выявились? Нам предлагали заниматься чем угодно, только не религией. Но потом они поняли, что мы не просто такие люди, а настойчивые. Ходили, ездили в Тюмень, вот он, в частности, с другими там ездил в Москву. Бумаги оформления ложились на мои плечи в основном. И вот, имея все на руках документы, мы в течение 2 лет обивали разные пороги. Хотя, казалось бы, закон без всяких проволочек дает возможность создать религиозное объединение и без промедления открывать молельный дом. Но не тут-то было. В советские времена, это 20-23 года вот назад, очень было такое жесткое давление. Несмотря на это, вот через 2 года, как после того, мы открыли в Тобольске вот молельный дом. Арслана Гирей Хаджи назначили общество председателем этого общества, и он долгое время был председателем. Вот. То есть, вот то, что вот мы имеем вот сейчас, вот форум, всевозможные съезды мусульманские, праздники,
уже в разрешенное время, это лет 8-10 вот началось. Сейчас гораздо легче, чем в то время поднять какой-то голос протеста или свой голос в защиту вот, исламской религии. Сейчас, имея деньги, пожалуйста, можно открывать мечети. А в то время было очень трудно. Понимаете, такая идеология была, установка. Молодые поколения об этом уже не знают и не помнят. Но потом, через некоторое же время, мы начали заниматься и подъемом, можно сказать, культуры. Узнал, что это очень музыкальная семья, но мы уже подружились много лет, ходили в гости друг к другу. Прекрасно поют, прекрасно пляшут. То есть эта семья очень такая близкая была по духу к народной культуре. Вот. Тем более они раньше, оказывается, до меня еще выступали на разных сценах, в Тобольске же, на севере, когда они жили. И вот мое знакомство с ними поэтому по вопросах религии и вопросах вот, культуры оказалось вот мое знакомство с ними как бы лучом света в темном царстве в то время. Я, общаясь с ними, находил отдушину, понимал во всем. Все кругом, вот те люди, вот, которые, многие из них, которые как-то вот сейчас сочувствуют, помогают, в то время нас не понимали. Не только не понимали, а враждебно были некоторые настроены были. Нас грозили даже уголовная ответственность за несделанные дела. И вот радостно вот сейчас вот что осознавать, что вот наше вот движение не пропало дало. И мы гордимся с ними, что мы первым в Тобольске сумели открыть мечеть в области. Вот. Ну, у меня такая натура, что мне все время надо что-то делать. Вот, и не женатый был в то время, делать было нечего. Они вот с семьей занимались всем этим вот процессом. Закина ханым Аранголова и Арслан Гирей Хаджи. Мы начали ставить спектакль в 1983 году. Решили поставить спектакль. Для этого собрались, знакомых собрали. Но приготовили все спектакль. Но один человек заболел, все уже не поставишь. Потом увидели, что я взял на себя роль диспетчера. Увидел, что вокруг меня талантливые люди. Один поет, другой пляшет. Третий играет на баяне. И взял на себя роль ведущего и начали готовиться к концерту. Подобрали репертуар, и человек вот в 8 вышли первый раз на сцену в 1984 году, 5 мая, как я помню. Это настолько был успешный наш выход, первый и второй, третий. Народ прямо так повалил, даже такой был случай. Александр Васильевич Пожежцев был руководитель русского народного ансамбля, оркестра. Народ настолько вот забился в зале, и потом все полностью фойе, и еще хотят взять билеты там в узком коридоре. А у нее шла репетиция, и потом на следующий день он жалуется о том, что ваши не пропустили наших на репетицию. Это было настолько вот много народу. Это я говорю тому, что народ соскучился по своей вере, по своей культуре. И вот если мы сейчас вот говорим, что десятилетие открытия мечети, это заслуга вот их, большая заслуга семьи Аранголовых. Если мы говорим, что лет 15 занимались художественной самодеятельностью, лет 17 уже, это тоже их очень большая заслуга. И десятилетие вот культурного центра в Тобольске, вот нужно отмечать его, это тоже их заслуга. Вот Льва Николаевича Гумилева есть теория такая, теория пассионарности. Это и бывает пассионарное время, пассионарный народ, пассионарные личности, которые раньше, чем другие, что-то вот делают. У народа в определенное время пассионарные движения бывают. У человека, значит, хотя многие не понимают в это время,
такое стремление, зовет всех. Вот как раз мы 25 лет вот с этой вот семьей это делали. И ясно, что к такому хорошему делу пошли другие, потянулись. И, Арслан Хаджиевич, мы довольны, что доживаем до этих дней, видим результаты конкретно труда. И как будто предугадывали, что в то время, значит, что наступит все же перемены. Вот почему я взялся, например, за религию, так же, как и он. В детстве я рос в такой семье, где уважали вот религию, хотя мой отец был учителем, но он медресе закончил в свое время. Вот. Я думал, почему же эти вот милые старики с такими бородками такими, с такими характером, верующие люди, почему они же это обществу не понадобились, их как врагом выставляли, гоняя их. Вот. И мне это запало в детстве. Я вот потом 30 лет вот начал себе, поставил себе задачу, нашел единомышленников, и вот они вот единомышленники наши, и что-то сумели сделать, и мы, наверное, гордимся по праву. Да. И А? Ерте анта сөйлешіп отырсақ, ашан алмайбыз аннан. Анта еткелі керек. Çünkü onu регистрация башланат. Он бері уже не... Они надо пришло башкарат. Монтировать итәләр бит алар. Менә сөйләшүмендә булсын, ул отрывоклар нәрсәләр Ул монда төшерсен. монта төшергән, сөйләгән сүзеңне синең бер иртеш буенда сөйләп йөри. Мәчет Да, да, күренешләре. Мәчет янында сөйләп торасың. Алай монтировать итәләр. Ул түгел, ул угып чыккан егет. Ул менә минем балам да аны любой ергә бар. Аякларын төшерсен сказать. Давайте я вам лучше поговорю, а то сейчас... А потом я, Арслан Герихович, я обязательно где-нибудь тут в другом месте. Сорау бирәсең менә. Yok, sıra bilmeyin. Lütfen я буду говорить. Микрофон керек mi? Микрофон кирәк миңа. Записывает команд. Вот, хороший уже настрой был, сейчас она потихоньку выходит. Она сказала, что сейчас меня по ходу тоже поддерживаете. Ага. Пусть беседа такая будет. Вот смотрите, когда мы вообще говорим о людях, Алайма, есть вообще-то такие посредственности люди. Дайте лучше я буду микрофон держать. Вот, ладно. Ага. А вообще бывают люди, которые можно назвать явлением. Вот, к примеру, есть явление у нас Гаитова. Анвар Гаитович, Хусни Харисовна, допустим, Ильдар, Рустам, Рашид, Милявшем. Это все-таки общее такое семейное явление, какое-то чем-то своим особенностью. Вот тоже можно сказать об Алиевых, это тоже какое-то такое явление. Вот он, его сын, к примеру, да, семейство его, да. Вот еще супер явление есть. Супер явление, к примеру, вот Рангуловы. А все-таки, когда думал, так все-таки у каждого такое явление, когда мы о таких людях, как явлениях говорим, у них какой-то вот такой очень глубокий корень. Вот мы все знаем, что у нас, в принципе, таких родов, в принципе-то в наших краях не так уж и много. Вот. Арслан Хаджи, он, в принципе-то ведь из таких, из родов шейхов. И когда мы про это говорим, из таких родов никогда не может не получиться какое-нибудь хорошее явление. Вот. Я знаю, что у него вот предки такие шейхи были. И, в принципе, вот он сегодня тоже шейх. Да. Плохое явление не может получиться. Да, вот я и говорю, что плохое явление не может получиться. Вот сейчас от Рангулова пошло, теперь у него вот мы говорим вот Закинапа Рангулова, там, как его, художники Рангуловы, сыновья, да. Вот такое самое. А вот мы такие довольно простые. Можем, в принципе, только гордиться, что вот мы рядом с этим явлением можем находиться и состояться как человек. Да. Так, в том-то и дело, что... Вот смотрите, вот мы когда говорим об Алиевых тоже как явлениях, так ведь вот суперявления уже оказывают влияние вот на таких вот. Я думаю, что Абдулмаджид Хаджи не откажет, что он является уже как бы преемником или как последованием одного такого крупного явления, да. Вот Аширов. Аширов, который перешел вот этого, превзошел своего учителя. Да.
тот уже тоже супер явление получается. Мы еще посмотрим, как от него еще дети пойдут, все, как он сам супер явлением выразится дальше. Ну вот, а что, когда еще дальше говорить об Аранголовых, что вот еще вот можно сказать? Ну, вообще-то бы вот о нем должны были бы говорить вот не люди нашего уровня, да? Вот, допустим, ну, вот Анас Гаитович, я считаю, это вправе говорить о нем. Вот Арслан Герек, он может говорить. А в принципе, мы пока вот дальше находимся от этого явления и... Нет, ничего. Но... Рядом вы идете уже в течение десятилетий рядом. Мы уже обязаны, в принципе, возле этого находиться и подпитываться от этого явления чем-то вот. Сила набирать или татарцать, когда края вырос. Понимаете, можно мешаться, да? Да, ради Бога. Вот, когда вот мы начали все это вот начинать, в то время я думал, кто такие татары, кто такие сибирские татары, кто такие татары-монголы. И вот в это время, то, что вот я встретил вот таких вот людей, для меня это было большой радостью. Потому что я все свои мысли мог с ними передавать, обмениваться и находил полную поддержку. И тогда мне стало ясно, что, оказывается, не один. Если поговорить со многими, то, наверное, найдутся другие. Потом Булат Сулейманов пришел к нам через 8 лет. Это сильнейшая личность, которая вообще сделал переворот в умах вот людей, отношения нашего народа. И вот из этих вот ручейков, вот явление, вот как ты называешь, это самое явление, суперявление и прочее, действительно вот сложилось вот такое вот движение, осознание того, кто мы такие, для чего мы пришли на этот свет, что мы должны оставить после себя, и что мы должны сделать. И мы, наверное, поняли в то время еще, что должны были сделать, и что-то сумели сделать. И вот эти результаты. Можно тогда вопрос задавать? Вот я еще, знаете что, вот горжусь великими людьми, знаете, каким? Вот, в принципе, типа такого, как, например, Гумилев, потом Сахаров, так ведь? Они ведь диссиденты, да? А вот, в принципе, ведь вот Анас Гаитович, вы, Арслан Герей Хаджи, вы в то время делали то вещь, за которой можно было спокойно, если в тюрьму не сесть, но в психбольницу можно 100% можно было угодить. Ну, это было стопроцентное явление диссидентства, да? Вот как человек ощущает себя диссидентом? Вот мне вот это хотелось бы узнать. Абсолютно, да. Да. Абсолютно верно в то время. Вот, когда вот мы занимались, ведь не только свои наши соплеменники, когда это дело пошло, и когда они почувствовали угрозу, потом ведь начали нас даже вот вызывать, просто, так сказать, наговаривать, что мы якобы там чем-то занимаемся, вот изготавливаем сур, оказывается, и продаем. А это в то время было запрещено, и могли бы посадить. И только вот, наверное, известная фамилия вот моего брата Анвара, наверное, удержала в то время нас. А потом нужно сказать, что не только мы сами себе навредили, вот этим занимаясь, вот этим, но и нашим семьям. Вот я, например, один случай вот приведу, что вот в то время 4 грамоты пришло в институт, где был ректором Юрий Михайлович Конев. 3 из них дали, а мой брат был заведующим кафедрой, ему оставили. Вот, сказали, что пусть он воспитает сначала своего брата. И только через 6 месяцев пошли они во главе с ректором, выручили вот эту вот грамоту министерства моего брата. То есть это было опасно, трудно. Если можно было жить, приспособиться вот под их условия, но уже душа, сердце не выносило вот такие вот условия, когда мы усиленно мыслили в одном направлении. Берегалось одномыслие, поощрялось одномыслие. Вот. И, естественно, когда все шли строем к светлому будущему коммунизма. А этот коммунизм так казался зыбким, призрачным, что становилось тошно вот от той жизни, что мы
И тем более, если почитаешь все вот эти труды демократов различных, вот прошлых веков, и совершенно ясно становится, что мы живем не так. Вот я еще раз вот хочу вот поддержать, что вот понимание мировоззрения, своего мировоззрения среди других, вот, а для меня явилось открытием вот этой семьи Арангулах. Они для меня как бы с того, с другой какой-то планеты, вот целая семья такая вот была. Татарский язык, татарская культура, татарская музыка с маленьких вот детей. Да, ислам, все это сочеталось, вот, ну, то есть исламская, полностью татарская семья, она, наверное, шла от его отца, от его предков, вот он много знает, он 7 поколений вот знает вот своих вот предков. И вот действительно вот то, что вот Рисат говорил, что от нормального явления одного рождается другое нормальное явление. И вот то, что вот такое вот широкое вот расширение вот наше вот стремление тогда, 25 лет назад, я даже немного успокоен вот сейчас вот, что даже мы можем не вмешиваться в этот процесс. Без нас пройдут съезды различные, без нас пройдут форумы, даже могут нас и не вспомнить, но мы стояли у истоков Арслан Гирей Хаджи и его семьи. А вот вы все-таки не боялись, вот, когда вот эти вещи, я говорю, спокойно. И вот, насколько я помню, я в 83 году заканчивал институт, и в то время вот уже начали говорить об Арангуловых, так ведь? А я хотя сам рос вот в такой мусульманской семье, вот бабушка нас воспитывала, но все-таки она нас все-таки вот так со страхом. Отец у меня ярый коммунист был, а бабушка вот такая сильная, вот такая, как сказать, верующая. И она у нас что, учила немножко исламу, и в то же время у нас закладывала страх. А для меня так было это удивительно, как так у нас в городе можно идти просить мечеть и никого не бояться. Но. А все время 83-й год еще было очень такое, это опасный 83-й, 84-й, 85-й годы, очень, очень опасно было. А там уже мы открыли, а мы же начали еще в 77-м. Ну я знаю. Нет, для меня все-таки это уже человека, как говорится, с высшим образованием было дико, страшно. Хотя я сам очень внутри вот так гордился, радовался, но во мне все-таки жил страх. Я вот в Арслан Гирей Хаджи все не было и возможности, и времени спросить все-таки, как он сам вот этот. Или он так спокойно вот был уверен, что все так нормально пройдет, что ему наш Аллах поможет, или как-то какие-то мысли были или нет. Вот Арслан Гирей Хаджи, она тыңлап алғысы келген иде. Может быть, вот вы расскажете, что вам пришлось пережить, или на самом деле это было так просто открывать мечети, возрождать духовенство в городе. Насколько я помню, там даже министр, по-моему, замешивали. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Югул менә бу хәлләр менә сөйләп үткән Әнәс иптәш, сөйләп үткән Рәсхәт иптәш, яным тутырат минем тагында Абделмәҗид хәзрәт. Ул да минеңки бер нимә дин ягыннан беренче юлга салган, мин аны тоже миннән килеп ул бик күп нәрсәләр алып кайтып киткән, үзенең илендә яшәйткән әбиләргә, бабайларга, яшьләргә мине күргәли ебәргәннәр аны. Ул әле сөйләп сезгә ишеттерер аны. Чөнки мин андай хәйләтә ул диннең казанында кайнап үскән кеше. Минем менән 400 елдан элек килгән бабайларым булган да, әйтсәк инде әүлиялардан да булган, кел муллалардан. Минем бабайымның абыйлары 6 абые, минем бабайым булган Рәйимқул иң кече энеләре булган. Чөнки алар 7 бер туган, ир туганнар, алар бөтенесе дә әйтсәк инде дин укуын укыганнар, Әлмәт, Бухари шәрифләрдә укыган кешеләр булган, бөтенесе дә мулла. Грамотный кеше, борынгы грамотаны алган кеше, инде общий, поп дип әйтә, рус без мулла дип әйтәбез инде.
Менә шул мулла тугымнарның берсе иң кече энеләре Рәйимгол минем әтиемнең әтисе булат инде. Минем әтием инде мәдрәсәне бетергән вакытта менә хөкүмәтләр алышынып, алар инде мулла булып эшләмәгәннәр. Тик мулланыңкы бер инде мулланың тугымы, мулланың байның киявы булган. Аның үзембесне менә 34 елны сатындырып, Ватир авылында туган, Ватир авылыннан чыгарганнар безне 34 елны. Ну без Тобольскийдан үсмәгән Тобол шәһәреннән. Чөнки әти андай кеше грамотный булган, дөрес бөтенләй укыган, тугымда булган бөтенләй әйтеп торган. Бер вакытта да намазны калдырмаган кеше. Ышанычлы. Аллага ышанган. Менә мин дә шул әтигә ошаган булдым инде. Шул Казанда кайнап үскәнсен. Менә Тобол шәһәрендә яшәгәнсен. Мин ишетәм, бабайлар йөргәннәр 60-нчы еллар, йөргәннәр, мәчет ачалмаганнар. Шулай дип ишетеп, менә 75-нче елны менә бу балам, Вилсур балам толды. 3 айында Татарстанга киттек, барып Татарстанга не өчен киттек? Безнең анда минем апамның кызы тормышка чыккан, аның туен кылгалы киттек. Каргалы авылга, Чистай районында. Иң беренче Казанга бардык. Шундай ният белән, чөнки безнең облыста бер мәчет булмагасын, бер вакытта да мин мәчет күреп үскәнем юк. Ишетеп кенә үскән. Мәчетләр без үскән вакытта бөтенесе емерелгән булган. Мәчет ничек эшләйт, мәчет ничек мәчетләр кем? Иң беренче без Казан нимә вокзал янында безнең Котагайлардан 500 метр Мәрҗани мәчетенә, бер генә мәчет эшләйди Казанда, шунда бардык бөтен хәйләбез белән, яснәләрем, апаларым, һәм хатыным. 3 айлык Вилсур малай Уралда бөтенесе мәчеткә бардык. Сезнең беренче мәртәбә мәчеттә булуыгыз булдымы шул? Казан мәчетендә беренче мәртәбә булуыбыз булды шул. Анда мин таптым Саматов Абдулхак абый хәсрәтне, иң бөтен муллаларның арасында аны бик яхшы итеп таптым инде. Аннан мин анда китаплар, ул әкрен генә, ул вакытта китаплар да бирүләр, анда сатулар бик нимә иде, куркынычлы иде. Ул әкрен генә минем Ничәнче еллар иде? инде 75-нче елны. Минем балам 75-нче 3 айлык бала. Шунда барганда ничек бардык без? Төмәннән Казанга барганда поездның күмере булмады, утсыз бардык. Поездның кыяктысы булмады. Поездның совы булмады. Чепрәкләрне кайта киптергәле ничек югалы. Менә шулай итеп килгәндә дә шулай булды безнең. Аларга да бер нәрсәгә дә без һеч нинди авырлыкны сизмәдек. Чөнки безнең бөтен йөрәк, бөтен ихлас аман алга. Алты көннәрне булдырырга ничек. Шунда мин өстәлдә утырган вакытта яхшы гына миңа кирәкле документлар күреп ярдым. Анда Ленинның әйткән, анда минеңки Булганинның әйткән сүзләр миңа кирәкле. Менә шундай ораторларның әйткән сүзләр. Мин Абдулхак абыйга әйтәм, шунда мидәм, моны или артыгы булса берне бирәсен, артыгы булмаса дискенә печатай диктер куйсы миңа дип. Ул миңа барысын тешләп бирде. Менә шундай эшләр белән. Аннан кайткансы мин инде шул йөрим әле. Дискенә тотынып булмай бит нимә. Аннан бабайлар белән сөйләшәм. Алай бер моннан бер 8-10 еллар элек йөргән инде Ариф бабай. Ул булдыра алмады шулай дип, кән бабайлар булган, Пушкинада торган төрле бабайларны миңа әйттеләр. Яхшы бабайлар. Шул бабайлар булдыра алмагансы, мин шул үземә инде булша торган, минең яклы була торган бер кешеләр инде турадан барып, ул сүзне ачкалы, ул юлны әле рискат әйтеп китте. Ничек
курыкмай аман шул ерлеге кирген син горисполкомга сурап мәчет именно кирәк дип. Менә 77 елны беренче Харисе язып горисполкомга киргән вакытта анда сразу әйттеләр. Арангулов, сез молодой человек. Из какого света? Не кайсы дөньядан килдегез диделәр. Сіз бірінші болып кімге мөрәҗәгать иткән идегез? Беренче булып мөрәҗәгать еттек инде Нанда Устюков и бер ясканда без Пергина Харисе ясмаган секретарь горисполкома, горком партияга и председатель горисполкома, облисполкома, обком партия. Менә анан китте даже 2-нче, 3-нче, 4-нче 45 Харисе ясылган. 45 Харисе ул вакытта печатать итү юк иде. Чөнки печатать иткәле пергимне дә сурай алмайсың, пергимне сурасаң, если ул әйтәт, минең эшләгем киләт. Сезгә андай документ печатать итү мине күрсә, мин эшләгем киләт. Мин семьяли или анда югарга чыгарып улс куюлары бар диде. Шундай вакыт иде. Ну, ул инде беренче анас инде свайлап инде язып бирәт, аннан Сәкинә кул белән 3 айлык баласын былай имгесеп утырат, төн буе 7 ергә язса 8 ергә. Ул бер генә бит түгел, усын 2 тетрадның 2 битенә былай айландырып. Аны 8 ергә язса, аның 3 битне язса, анда 20 25 битне язган керек. Аны ул язып утырат, бармаклар сөйәт булып калат инде. Киткәле кирәк миңа. Мәскәүгә yetkizгәле кирәк, Убага yetkizгәле кирәк, Төмәнгә yetkizгәле кирәк тараткалы ул документларны yerine. Ул документлар дальше киткәнсен, Төмәнне ускансың. Уфага язылат. Мәскәүдә по делам религия Кураетовка, Соломенцевка, бывший хәзер Ельцинның урынында утырган. Аннан Перешневка, Косыгинга язылат. Менә шул заявленияларны язган заявление миңа Мәскәүгә yetib, аларга бер йомга кереп таратып куйгалы. Мин ашыгам. Мин хөкүмәт эшендә эшләмәсәм, ничек бу семьяны асырагалы кирәк. Аның өчен мин эштә, мин килеп заявление ясам инде, я отпуск, я 50 тирчаны. Кел инде отпуск алып утырмайсың. 50 тирчаны. Шуннан аннан белеп алдылар минең кемигәнне. Yok, Арангуловка никакой писательшания, никакой отпуск бирмәң, ул андай кеше. Тагы бер ергә киткәл, уйлайткан булыр. Шуннан аннан мин дә булай уйладым. Минең инде Сәкинә хатным многодетная мать була, Мин дә ясам многодетный отец дип. Чөнки коммунизм вакытта отработать итмәгән увольнять итмәйтләр иде. Самая аз отработка 1-7. И катна бер ай отработать итәсен. Мин утырып заявление ясам да, многодетный отец без отработки увольняет, начальник или директор. Мин аңа кереп Аллаһтан нәдә сорап салам алдына уйытты. Бер нәрсә аңламай уволить без отработка дип ясатты ибрат. Эй, бер көндә многодетный отец. Бер көндә йөреп, акатнай мен йөгереп чыгып китәм, икенче көн уже утырып китәм. Менә шундай. Анда барып, һәрбер кешегә, һәрбер ергә ул документларын калдырып киләм. Һәрберсе белән осрашып сөйләшәм алар белән. Аларга кергән вакытта Кураетовка, Ахмедчановка кергән вакытта, по делам религия министерства кергән вакытта, или Касингә кергән вакытта, Перешневка кергән вакытта, алар өмірне сені не кересін яш кеше бәлән түгән дип әйтмәделәр белән. И әр вакыт яхшы гына минең нәрсәне сорап, ни өчен анда сездә мәчет юк, ни өчен 6 генә церковь бер облыста мәчет ник юк, шул гатым татарлар кән яшәйди. Мин анда ниманы бирәм инде Тобольский анда 70 мең халык яшәсә, мин 30 мең мусулман яшәйди дип бирәм аларга, ясамын инде. Вагатлым. И
нимәгә Ахматҗановка кергәндә Сам Кураятова, ул башкир егет иде, аның приемына хәзер инде әле шатланып утырам. Ишекне ачып җибәрүгә, сәлам биреп керүгә, татар Дәүләтшин алып керә, аның Самы мине. Ул кулын яйып, "Ва алейкум ассалам, хуш киләсез. Безне түргә Дәүләтшин белән ултсат." Үзе ишек яктан килеп безгә утыра булды. Әйтә сөйләп җибәр, нинди эшләр. Шул вакытта алар һич бер вакыт әйтмәйдләр. Куймасаң булат, куйсаң булмайды. Наоборот, үрәтеп бирәдләр. Куйма син. Йөреп тор. Тагын да соңгы барганда булай совет бирделәр. Ул таш мәчеткә багазыскә бирмәйдләр, инде школ занимай дитәтин. Сез өй алың. Өй алып обществоны нитеп, намазлар укып, кешегә күрсәтеп алың. Ул вакытта сезгә үзе килер ул таш мәчет. Сезгә алай булгач, беренче менә ярдәм кулларын сузучы Мәскәүдә булганмы? Мәскәүдә, шул Мәскәүдә шундай инде оллы кешеләр үрәткәннәр, инде куйма, куйсаң булмайды дип. Шулай инде. Инде аннан кайткансын инде 80-нче елларны, концы, значит, 79-нчы елны кайттым. Безнең областта по делам религия уполномочен юк иде. Омскида бар иде, анда мәчеттә бар, анда церковьләр дигән. Ул вакытта мин анда сорап ярдым. Үзләре дә әйттеләр, бер генә менә монда яшәү син Мәскәүгә ник йөрисең булай. Ул уполномоченный мәйтәм бездә юк. Омский безнең область түгел, Омскига баргалы. Монда килмәгән җит сарай. Безнең ниме местный совет или областной совет эшне карамайды, отказ бирәт. Менә Соломенцевка кергәндә без анда бергә Алый абый барган, бер апарган маны. Ул Алый абыйды тыңлап утыра. Ну сез приемнайга чыгып торың дит, мин Тобольский белән сөйләшеп алайым хәзер. Тобольский белән сөйләшеп алды, Устековны сагырып алды. Ник буларны монда безгә булай ебәрәс, ник на месте решать итмәйсез дип сорайды. Ул анда шак каткан. Кем анда йөрит дип сораган вакыт Тарангулов монда утырат бездә ди. Мине. Шулай ансын уполномочен решениягә килделәр. Кураятов, Ахматҗанов, Дәүләтшин, менә кайтың, нимәдә Касигында, менә кайткансы, нимә уполномочен систем булар Төмән областында диделәр. Мин кайтып ошо Төмәнгә yetkәнсен, әйтте Хөҗҗәтуллапсы, уполномочен диделәр, уполномочен сайланды. Ни кем кеше булды мәйтәм? Ул яңа КГБ-та эшләгән кеше, начальник КГБ, Третьяков Михаил Иванович. Ну, ул Третьяков Михаил Иванович сайлагансын, аңа кирип чыгып. Кирәбез Хөҗҗәтуллапы белән кирип киттек. Ну, таныштык, яхшы. Аннан инде берәр елдан соң аның белән отношения безнең бозылды инде. Biz indi taş мәчетне сук торабыз. Анан сорап торабыз. Менә беренче мәчетне ничек алган идегез? Аерым бер өйдеме беренче мәчет? Беренче мәчетне шул беренче мәчетне әле алганыбыз юк, әле 90-нчы елдан менә. Шул Третьяков утыргансын инде. Начальник КГБ. КГБ инде минеңки соңнан куышып йөргән һәр вакыт. Койрыкка баскалы, башын сапкалы. Ну, минең инде рисхат әйтмәкче, ничек курыкмаган? Курыкмау шул, бер Аллага гына сыгынып, ышанып, чын ихлас белән булар, иншалла булдырырмын, аман намазда теләк, аман бүтән ердә. Инде минем апаларым да шундай, апалар да кыз туганны хәтерләсәң, ул аларның теләге тисидә, татинәнең теләге шигел була, чөнки алар һәркайсы миннән зур ата-ана шигелле. Менә шуннан кайткансын Мәскәүдән, икенче мәртәбә барган кутта кайткансын, ул вакытта әйттеләр, өй алга акча юк. Аннан картлар
bir nime bilen indi hatın bilen Raufa hatın bilen Kurtiva 18'te söyleştik. Olayda dikkat ulauda öymünü satamız sizge iki tulauga. Bir tulauda indi vermeğin halktan yeydiler babaylar. İkinci tulaun indi soğunan vermeğin 2200 kaldık indi. Оформлениясын üsüp kaldık indi. Şul Kurtivaga kışın biz indi yasın girdik indi kar vakitte. 4 aprelde mescidini alıp yumağa gazirlep babaylar indi. Mene Fatih Baba var idi, Kuzgun avulununki. Kuzgun mullası Astana qaragan Fatih Baba alıp keldi 10 metr balas, doroşka alıp keldi. Mene gazir nimede mescidde yatadı gavyor, keçkinegine gavyor, olanı Mutallab Baba alıp kelgen. Mene Ali anın meresi, iman yoldaş olsun. Indi qalgan indi abi babalar, kimi atiyal, kimi bakırvala, Gitenni düşep sıktık yuma namazını kutkalı. 4. nimede aprelde yuma namazını okuttum indi. Şundan babaylar yaktan, abiler yaktan bütünley Tobul şehrine, Dümen ülkesinde Tobul şehrine Allah tarafına avadan paraşüktür düştü. Yaktırttı. Bütün halkka şatlık kildirdi. Bütün halkka his doldurdu. Ул hisler bütün Tümen ülkesine taraldı. Tümen ülkesinden çıkıp gitti. Omski ülkesine çıkıp gitti. Başkiriyaga çıkıp gitti. Tataristan'a çıkıp gitti. Bütün yerde Тобольский mescid açkan. Mine bu Omski ülkesinden istep geldi mine. Mında indi söylesen sutkata söylegali bula. Fikirek көп. Әлі inşallah tağında süsler көп bular. Indi min Abdülmecid Hazret aytip gider. Az bulsa da minin turda ol da minin bir neye yaxşılık neyimden ol da örnek algan. Аны өзінің халығы, ауыл халығы, өзінің Устишим районы. Аны сайлап ебергенler мені көргәлі, нинти егет, бойы юванма, пейік, манта түрлі автобиография бүтін түсіні нейтіп. Siz qaysı yıllardan Arslan Garay Hacı'nı biləsiz? Әйе, менә Арслан Гирәй Арангулов Хаҗине мин иң беренче ислам динен күтәреп аякка бастыручылардан дип беләмен инде. Хәзерге заманда да аның белән инде Гаитов Анас Гаитович та бергә аның белән кабат йөргәннәр. Иң беренче менә башка бүтәннәргә түгел, именно менә бу кешеләрнеңке акылларына килгән мәсҗид ачу, динне күтәрү 20-нче еллардан алып 30-нчы елларгача ябылган, бикләнгән мәсҗидләрне ачу, ислам динен күтәреп аякка бастыру, шул эшкә тотынучыларның иң беренчеләреннән дип беләм. Ник дисәгез, Тобул шәһәрендә иң беренче мәсҗидне шул атеизм чорындан соң инде атеизм чорларында иң беренче Тобольскийда ачылды мәсҗид. Һичбер yerдә Себердә мәсҗид ачылганы юк иде ул вакытка. Төмән мәсҗиде дә бер елга якынрак соң ачылды. Танышыбыз безнең менә шулай булды. Мин Малая Бича, Омская область, Устишимская районда леспромхозда эшләй торган идем. Ул вакытта хәбәр килә, Тобольскийда мәсҗид ачылган, мәсҗид бар дип әйтәләр анда. Ул вакытта интересоваться итүче кешеләр инде, бабайлар, мамайлар инде, яшьләр дә, неушта безнең заманда мөмкинчелек бармы? Шул инде кешенең уй хыялына да кирмей торган хәлләр иде бу. Разве можно бу вакытта да мәсҗид ачып кую дигән сүзләр бар иде. Ул вообще немыслимый хәлләр булган. Омск өлкәсендә дә ул елларда да мәчет булмаган. Булмаган
кичкене карагым келсе, менә балам да жүрүп турат. Аны Нәрсе дә тукталган идек. Сез менә Омск өлкәсендә мәчетләр бар мыйды ул елларда? Ул елларда Омск шәһәрендә генә мәчет булган. Ул сугыш елларына хәтледә булган, ул элек падишаһ заманыннан булып калган. Сугыш елларында бераз генә вакытка ябылып алган да яңадан ачылган. Шул анда ничек булган, шулай ук ул барып торган мәчет. Ну, мәчет үз бинасында булмаган, бер тоже йорт булган, агач йортта булган, шундай диде. Зәгыйф кенә хәлдә генә существовать иткән инде мәчет. Шул гына аның барлыгында халык белмәгән, мәчет бармы, юк дигән инде халык инде белмәгән. Атеизм заманы бит ул булган. Бу вакытта Тобольскида мәчет ачылды дигән хәбәр килгәнгә, халык кузгала башлады, сораша башлады, инде аңлаша башлады. Миңа киләләр. Мин 60-нчы, 61-нче, 62-нче елларда Коръән укый торган идем. Бала чактан мин 7 яшьтә алифаны өйрәнеп, 9 яшьләремдә муллалар шикелле Коръән укыган кеше мин. Омскидан алып, Салихардан да килә торганнар иде. Бу нинди бала бу Коръән укый белгән дип. Менә шуңа күрә мулла дип йөрткәннәр иде. Шуңа күрә дини сораулар белән, дини проблемалар белән миңа килеп обращаться итә торганнар иде. Кем булса да, яшь булса да, карт булса да, яшьлегемә карамастан шулай итеп бу вакытта да килделәр. Бар белешеп кил, күреп кил, мулласын инде, картмы, яшьме. Мин үзем дә шулай итеп уйлап куйган идем. Үзем дә ул вакытта бит 5 кенә минутка соңлап килсәң, общественное порицание, лишение премиальных, шундай ниләр иде. Бу эшкә соңга калып китсез. Әгәр дә менә эшкә соңлап килгән вакытта, суббота, воскресеньены выгадывать итеп кенә бер вакытны киттем инде Тобольскига. Тобольскига килеп барсам, кайда инде мәчет монда кайда дип сорасам, күп кеше белмәй, бер татар кешеләрне табып, алардан сорасам, өйләренә кирдем инде. Капкаларына шакылдатып, стучать итеп. Ул семьяныңгы, ул хатынның баласы ияртеп алып күрсәтеп берде ул мәчетне. Мәчеткә барсак, инде ул бер өйгән, Гуртьева дигән урамда игән. Як-ягыннан су баскан, яз көне иде ул вакытта, сулар ташкан вакытлар иде. Як-ягыннан сулар баскан, ул инде бер кырда гына өйләр утыра, уйларында су ята. Такта калтырмалар аша, кимеләр белән кичеп йөреп, анда барып намаз укып йөриләр икән. Анда барсак, муллалар, ниләр юк, кичкәрәк калып бардык инде. Сторожы гына бер әби бар икән анда. Мәчетне караучысы, караулы бар икән. Миңа мин әйттем, мулланы күрергә кирәк. Мәчетне кереп күреп, карап чыктык инде. Бик яхшы, бу инде мәчет ачылган икән, шундай өй булса да, агачтан булса да, бу диннең үрнәкләре, айбадәт йолалары башланган икән, шул хәтле шатландым инде. Мулланы үзен күрергә кирәк дип, ул мине шулай итеп әйләндереп, калтырмалардан кимәләре белән чыгарып апарып, өйләренә алып барды. Менә анда беренче мәртәбә аның белән таныштык без, Арслан Герай абый белән. Аларның семьялары, балалары кичкенә иде ул вакытта. Үзләре яшь иде. Тоже яшьлекләренә карамастан, башлары как итеп килеп кырылган, түбәтәй киелгән, таза, здоровый гына яшь кеше икән дип. Сез Омск өлкәсенә кайтып шулай сөйләдегез моннары. Аннан соң миңа бу дин йолалары китапны бүләк итте. Араб хәрефләре белән бастырылган, араб хәрефләре белән мин укый торган идем ул вакытта. Яңа басылып чыккан журналлар аппак кагазга, ул инде күрелмәгән, беленмәгән хәлләр иде. Бер кайда ак кагазга араб хәрефе басылган
китаплар юк иде. Кисәк, почкак, череп, игелеп калган китаплардан без бит укыган. Шул инде шатланып, масаеп, шул ниләрне, журналларны, китапларны печать сугып берде бер битенә ишә. Менә безнең шунда печатебез бар, безнең обществобыз инде организоваться булды, ачылды, мөселманнар обществосы бар дип. Шулай итеп, авылга кайтып, шуны күрсәтсәм, нинди ул кеше диләр. Менә шундай кеше икән, здоровый икән, башы как икән, башында түбәтә икән. Исеме кем дисәләр, Арслан Гирәй икән әйтсәм, Арслан шикелле булсын диләр. Ярый, динебезгә куәт бирсен дидләр. Амин дип инде дуга кылабыз. Киләчәктә инде динебез куәт алыр. Шул гына агач мәчетләр генә түгел, түгәрәге белән суга басылып утырган җирләрдә түгел, шәһәр уртасында да, таш мәчетләрдә дә мәчетләр оештырылып, ислам дине аякка басып, шундай көннәрне дә күрәрбез. Анда гына түгел, безнең илебезгә дә мәчетләр ачылу хәлләре дә килер дип, инде шулай итеп теләкләр теләп, дугалар кыла торган идек ул вакытта. Менә хәзерге көннәрне дә алты көннәрне ул вакытта алты көннәрне күргән шикелле әйтә торганнар иде. Ул бабайларның күбесе инде юк, бу вакытка инде аларның күбесе дөньядан да китеп бетте дигән шикелле. Кайсы бире инде күрде бу хәлләрне дә, уйламаган, күрмәгән, белмәгән бу хәлләр булды. Тобыл шәһәрендә мөселманнар съезды булып үтте. Менә аның инде бу инде 97 елны съезд булып үтте. Менә инде икенче аныгы форумы булып, форумына килеп утырып куйдык без менә монда Төмән шәһәренә, Төмән шәһәрендә үтә. Бу шул хәтле дәрәҗәдә шундай ислам диненә куәт бирүен ул вакытта да без агылыбызга сыймый торган иде. Менә хәзер инде үзебез үз күзебез белән күреп, инде бу шатлык хәлдә. Моның белән генә туктамастан, инде хәзерге көндә дә бик яхшы булмаса да, тырышырга тиешбез. Менә шул вопросларны күтәреп, шул съездга, форумга катнашу, шул намеченный алтка күзәтелеп куйган планнарны амәлгә ашырыр өчен инде тырышып, шул Аллаһ фи сабилиллаһ дип шул юлда йөрибез инде. Ул вакытны мөселманнарның Арслан Гирәйгә теләгән теләкләре, мөселманнарга теләгән теләкләре гамәлгә бит бүгенге көндә ашты. Әйме? Шул шикелле ул инде амәлгә ашкан шикелле булды. Полностью булмаса да, амәлгә ашкан шикелле булды. Бу да безгә бик зур шатлык. Бу хәтле Тобольскида инде агач кына мәчет түгел, ул таш мәчетне инде төзәтеп алып, шул анда бик яхшы иске мәчетне төзегән. Хәзерге көндә шул мәчеттә безгә бик әс булып кала. Кичкенә ул. Шәһәрдә, безнеке шәһәрдә бик зур булып үсеп калган. Шул өсткө тората, өсткө шәһәрдә, тау өстендә анда бер генә мәчет түгел, берничә мәчет инде кирәклеге беленде инде бүгенге көннәрдә. Назалия по мне сөйләсен иде. Вы можете до ног снять её? А чё? Нет, до ног, до сюда. Сюда? Назалия Тимиргазиевна, сез менә Арангуловларның гаиләләре белән мәдәният үзәге ачылганнан бирле бергә эшләгәнсез икән. Сез менә бу гаилә турында нәрсәләр сөйли алыр идегез? Гомумән, Арангуловлар гаиләсенә мин гашыйк. Гашыйк күптәннән. Без алар белән бергә 89 елны мин татар үзәгенә килгәч эшләп киткән идек. Мин аларның гаиләсен концертлар буенча инде беләм.
менә беренче 1984 елда булган концертларыннан. Мин гомумән татар концертлары була башлагач та Тобыл шәһәрендә беренче булып мин йөгереп килә торган идем бер. Бик Беренче булып менә аларның концертлары. Әйе, бик ярата идем татар концертларын, килә идем һәм гомумән гашыйк булып кайта идем. Менә Арслан Герәй Хаҗи әйткәнчә, инде аларның тукымнары бик зыялы булган әйме. Шуның өчен дә бит инде яхшы орлыклардан яхшы үсентеләр чыга. Шуның өчен дә Зәкинә апа белән Арслан Герәй Хаҗиның балалары да менә барысы да зыялы, белемле. Тугай ярып аккан чишмәләр шикелле. Менә шушы моң, җыр, сәнгатькә аларның чын сөюе, саф хисләре, татар Сибир җырлары, моңнары аларның йөрәкләрен ярып, үзләренең туган халкына менә барып җитә дип уйлыйм мин. Шуның өчен дә инде менә гомумән шушы дин юлында да алар көчне, ялкынны сәнгатьтә эзләгәннәр дип уйлыйм мин. Бу аларга бик зур ярдәм күрсәткәндер дип уйлыйм. Шулай булгандыр әйме? Менә сез Назалия апа сәнгать кешесе буларак Хәсән белән Хөсәйнгә, Зәкинә апага алдагы эшләрендә нинди теләкләр теләр идегез? Беренчедән, аларның инде уңышлары зур. Алар зур күләмдәге йолдыз дип әйтсәк тә була инде. Якты. Гомумән алар бит менә күп җирләрдә татар хәрәкәте, татар телен өйрәнү башланып китсә, менә үзгәртеп корулар башланып киткәч безнең илебездә әйме. Алар бу эшне башлаганнар күпкә элегрәк, моңа кадәрле. Һәм мин аларны уйлыйм, менә Тубыл җирендә, Сибирдә алар беренче Сибир татарларына ут чәчеп, яктыртып, юлны яктыртып күрсәтүчеләр. Бу эшләрендә аларга алга таба да уңышлыклар инде телим. Тазалык, саулык, сәламәтлек. Балаларның рәхәтләрен күрергә булсын, насыйп булсын аларга. Ничәмә өсүкләрне яраштырып салырлар эшләр. Шулай итеп, менә безнең гаилә инде әйтсәм, дин гаиләсе и культура гаиләсе. Дин дә, фән культурасы да, дин культурасы да безнең гаиләдә инде. Диннән дә калышмый, фәннән дә калышмый, чөнки Пәйгамбәребезнең әйткән сүзләре бар. Чөнки әгәр дә яшәгән вакытта, бу баны дөньяда яшәгән вакытта юлның уртасы белән барган тырышын шулай оңга да сулга да чыкмай, ул нәрсә дип белдерә аны. Чөнки бу баны дөньяда яшәгән вакытта бу дөнья өчен дә тырышкал кирәк, үзеңә дә тулсын, балаларың да yetkesib үскереп, аларда яхшылардан булсыннар, yetişip туратканнардан булсыннар инде тырышы. Чөнки бүген әлхәмдүлилләh шөкер йоклап тордык, бүген якты дөньяны күрдек. Иртәгә үлүне дә истән чыгармау кирәк. Үлүне истән чыгармау кирәк булгансын, әйбәдәт кылгалы кирәк. Әйбәдәт нәрсә ул? Менә исламның 5 терәге бар, ислам диненең 5 терәге. Шул терәкне торгышкан ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ калимасы исламны кабул иткән калима була ул. Аның калимасын әйткәнсен, мөмин булгансың, инде аның намазын укуга кирәк, закатын биргәле кирәк, рүсәсен тоткалы кирәк, хәлең, сәламәтлегең yetсә, байлыгың yetсә, бер мәртәбә гомереңдә хаҗка баргалы кирәк. Шулай дип яшәй 90-нчы елны Пәйгамбәребез әйткән, динсез кештән динне, ислам динне күтәрәткән кеше чыгар дигән. Динсез кешедән. Мин аны беләм менә Горбачевны. Ул бит безнең диндә түгел, ул бөтен дөнья белән дуслык салды. И дингә рөхсәт булды.
Динебез көчәйеп китте. Шуннан Сәкинә ханымны инде минең сәбәпле бик кыйналган кеше ул. Милиция аркылы да, башка шәһәр түрәләр аркылы да инде туктат иреңне, останови своего мужа, пусть людей не поломутит дип. Иртә сәгать 6-та үзе дә аны сөйләп бирә. Алып киткәннәр, мин Мәскәүгә, Уфага китәмме, әллә Төмәнгә китәмме, әллә Ташкентка, әллә Бохарага китәмме? Аны бит белеп торалар, КГБ. Әр басқанны қарап тора, менки кайдан гына бейк ертән анда күреп тора. Сәгать 6-та алып китсәләр, балалар угый башлагансын инде. Иң алта милицияга, аннан Гаранога, аннан горисполкомга, аннан 4-5 этажга күтәреп горком партияга, останови мужа. Ул вакытта әгәр дә Сәкинә диннең дөрестлеген белмәгән булса, Алланың берлегенә ышанмаган булса, и закон, религияны белмәгән булса, конституцияны белмәгән булса, аны туктатырлар итте. Сәкинә мине туктаткалы мөмкин ите аңа. Чөнки хатыннарга ул вакытта хокук булды иде. Әйтер ит, синең балларың кирәк торамы? Әллә мине монда төннәр йоклатмай таскай дидәләр, көн буе тотатлар, останови муга дип. Әйтә, динне тотасыңмы, әллә минең белән яшәйсеңме дип әйткәләңә хакы бар иде. Шул вакытта хатыннарга шул хокук булды иде. Юк, ул әйткән булай, мин үрәткәнсә, мин менә Коръән Алла Тәала боерган, ир хакы, Алла хакы. Шәригатьтә ирнең хакы өйдә Алла хакы белән. Хатында һеч нинди ни юк. Чөнки хатынга тәрбия бирү генә. Өйне тоту, тәрбия бирү балларга, менә хатынга. Бүтән шәригать законы бирелә иргә. Ир нәрсә дип әйтсә, хатын шуңа буйсынып яши ир белән. Менә шул вакытта Сәкинә аларга әйткән. Безгә Коръән запрещено, Коръән ирне Алла дип әйткәнсен, мин иремә тыңлайм. Ир Коръән белән барат. Ну, сез менә эшләйсез монда. Иләктән иләнеп чыккан, югарыга ергә күтәрелгән. Сез дә менә ручканы ергә төшерсәз, пошамой дип күтәрәс. Вот, сез дә менә сез үзегезнең подчиненныйларга, эшчеләргә эцкәл өйрәтәсме? Аларны тыяс, аларга штраф салас, аларны увольнять итәс. Менә шундай. Менә бездә дә Коръәндә боермайды аны әйтүне, тартуны, начар яшәүне, хәйлә белән, урамда кешеләр белән сугынып, сугышып йөрүләрне, начар яшәүне. Менә безнең Коръән, без ничек яшәйбез? Аны әйткәннәр аңа. Сездә мондай баллар гән, сезгә надо любовь крутить. Юк, монда диннең соңыннан югәргәл. Ул әйткән ул вакытта, менә безнең любовь. Ничә бала? Беренче вакыт 5 бала иде. Менә безнең любовь. Когда алар үсеп чыксалар 18 яшында, мин сезнең алтыгызга килеп торгызырмын балларны. Ул вакытта сезгә 18 яшынгача без үзебез тәрбия бирәбез дип. Менә 90-нчы елны инде шуның өчен 90-нчы елны апрель айында фестиваль Ершов фестивале булды. Инде Ершов фестивалендә безнең хәйләгә инде татар арасында да, урыс арасында да безгә әйтсәм ярышучы юк инде. Без беренче место, лауреат премияләрен алып алгансын. Устиков вакытта Терит, ул вакытта Елфимов, ул вакытта тагында 5 кеше безнең каркомның миләре килеп торды. Аман 10 еллар элек, аман без алар белән каршы торган кешеләр инде, дин сәбәпле. Шул синтезнең урта баскысына чыгып, безгә утыра килделәр сәхнә яктан, Сәкинә белән. Икәүбез торабыз ит. Иң алтта миңа исәнләшеп, Арслан Гириясанович, спасибо за воспитание. Такие, значит, бөтнес исәнләп, ансын Сәкинә Сайфулловна, спасибо за воспитание. Монда инде. И Устиков, тагын анда Елфимов, тагын
Инде калганнарның фамилиясын оныттым, кемнәр килеп торды инде. Алар әркайсы кол бирделәр. Оказывается, вы, товарищ Арангулов, смотрели на 10 лет вперед, смотрели дитләр. Бу хәлләрне. Яхшы тормыш балларны яхшы юлга бастырып, халык арасында халыкка хис тултырып, халыкны рәхәтләндереп, ямны тавышлар белән, ямны сүзләр белән, ямны музыкалар белән аларны рәхәтләндереп, ял иттерүләрне буларның тагын тингә көтс килү. Мен шул турында сөйләп сорыйсым килгән иде. Ничек сез тәрбияләдегез балаларыгызны, улларыгызны? Алар рәссам да, композитор да, сөяк белән дә эшлиләр. Үзләре җырчы да, Көрәшчеләр, спортсменнар. спортчылар да. Менә ул тәрбия. Монда инде менә әле сөйләп бетермәдем шул. Кул бирделәр. Рәхмәтләр белдереп киттеләр. Оказывается, на 10 лет вперед смотрели. Диннең килүен балларны Сәкинә әйткәнчә әле воспитывать итеп 6-18 яшьтә торгызып, анысы сезнең улар. Менә. Булар киткәнсен мин әйтәм Коръәндә, Пәйгамбәрбез әйткән хәдистә сүз бар андай. Әгәр дә бер дошманың синең алдыңа хабу итен килгәндә, син аның аннан түмән пашайып аңа хабу иткәнле тырыш дигән. Әгәр дә хабу итмәсәң, аның гынагы китсәләт, син гынаһлы булып каласың. Мин аны Сәкинәгә сразу. Моннан 10 еллар алтта без булар белән иң дошман булып бер-беребезгә турып китәткә инде өстәл аша бешегелдә. Дин талашып, аннан фән талашып, тел кирәк китте. Татар укулар назу, татар телләре, татар музыка, татар моңнары кирәк китте. Аларда безгә сез мәчет астыгыз, инде намазыгыз нугын, сезгә нинди тел кирәк, нинди тагы сезгә йыр кирәк, нинди культура кирәк сезгә. Тагын йөрисез дип. Сәкинәгә әйтәм, әгәр дә Алла Тәгалә алай дип әйтмәгән булса, Пәйгамбәрбез алай дип әйтмәгән булса, рөхсәт биргән булса, хәзер мәйтәм мин аларның битләренә шарт сугар идем. Алла Тәгалә боермаган. Менә шулай итеп әйттем менә. Чөнки ул вакытларда бик төрле хәлләр булды. Ул киртә торган вакытта, кап тавышы юлга яткан вакытта төннәрдә йокламайсың. Ничек аны усып киткәле. Ул вакытларда коммунизм вакытлары дингә түгел бер нинди башка эш кылсаң да, бер нинди наказаниясы калган кеше булмаган анда. 2 сәгать мәйле, 4 сәгать мә эшкә апастай диткән кешеләр анда 2 елны төрмәгә ябылганнар, эштән коелганнар. Безнең анда килеп писательшән алып та Мәскәүгә йөреп, отецкий нимә. Сез җиңел котылыпсыз ул вакытларында. Ул инде Алла Тәгаләнеңки. Алла Тәгаләнең ярдәме белән без Алла белән бергә булган. Инде нинди сорау биргән идең әле? Менә улларыгызны ничек тәрбияләдегез? Әйтеп алсын. Менә әйтеп киткәнемчә, Арангуловлар гаиләсе инде ут яктыртучы, юлны яктыртучы дип әйттем әйеме. Гомумән бит шушы динне юллап йөреп, мәчет алып, татар җырларын, моңнарын, үзләренең кайнар хисләрен халыкка җиткереп, шул елларны башланып китте гомумән татар хәрәкәте безнең шәһәребездә. Аннан соң менә татар теле ачу булып китте мәктәпләрдә, 15нче мәктәптә. Соңдан татар үзәгендә татар теле олыларга группада 1нче елны менә мин 89нчы 90нчы уку елында олылар өчен татар теле группасы оештырган идем. Монда да аларның зур ярдәмчеллекләре булды. Соңарак инде бит колледжда да менә ачылып китте татар группалары. Хәзерге көндә күп бакчаларда, күп мәктәпләрдә татар теле укытыла. Бу бит монда да аларның көчләре, аларның тырышлыклары бар дип уйлыйм мен. Сез спортсмены, ми композитор, ми певца, ми каскареза.
Ну, мында бөтенләй Алла теләгәнчә. Алла Тәгаләнең әйткән аяты бар. Мәшә Алла кәнә вә мәләм яшәләмәкун. Алла Тәгалә әйтә, сез миннән бөтен теләкләрегезне теләң, миңа генә шәштәгә килең. Һәрбер эшегезне минең исемем белән башлаң. Менә шул һәрбер эшне, һәрбер ердә нинди эшне башлаган вакытта, тормышны башлаган вакытта Алла исеме белән башлаган инде. Чөнки намаз укый торган кеше 5 вакыт намазда һәр вакыт Алладан сорап телисең инде. Һәр вакыт. Иң беренче инде мин эшләгән вакытта, мин плавай диткән вакытта, теплоходта, пароходта, механик инде мунчага явынып чыксам, каютама бикләндем, анда намазларны укып теләгем теләйм. Иң теләгән теләгем бөтен менә динне куәтләндергәле, үсемә үсем белән бер юлда бараткан матур, чибәр, яхшы, минең сүз белән бергәләп бер юлда баргалы, тормыш кургалы, кил яхшы ердән Алла Тәгаләнең бер дип бергән ата-аналы ердән, яхшы гадәт көрүпле яшәгән ата-анадан бер кыз бир дип теләйткән идем. Менә шул теләгем миңа әлхәмдүлилләһ шөкер, хәзердә үзем ул теләкләрем минем кабул булды. Аннан Сәкинә белән кушылганнан мин аннан сорадым, һәр вакыт Алладан кил ир баллар сорадым. Менә Алладан миңа кил ир баллар бирде, ул теләгем минем кабул булды. Аннан 6 бала булгансын, аннан бер кыз бала сорадым. Инде медем кыз бала картайган көнебездә Алладан кыз бала, безне карайткан кыз бала бир. Ул да әлхәмдүлилләһ шөкер, Алладан минем теләгемне кабул итте. Аннан яшәп иткәнсен инде борын заманда бар андай китап Йылдызлама. Минем ул китап белән әтием карт. Ул китапны ацатка инде. Ул китапта Йылдызлама, йылдыз белән төшәт, анда мине хаҗ сәфәренә бараткан кеше дип төшәт инде. Ул вакытта кече вакыт Сәкинә белән кушылган, әти-әниләр белән бик яхшы яшәгән инде мулланың хатыны, яшь хатыны Бәгырҗамал әби, ул Уфа авылының станция Таутының, Тауты янында Уфа авылы бар. Анда Төмән өлкәсендә хатыннарның иң айлым хатыны, белекче хатын иде. Аңа без кунакка йөрдек инде, әтиләр белән бик яхшы яшәгәннәр. Кунакка барабыз, Илсур балабызны коляскаларда этеп баратканнан Султаннан Ләйлә туган, Ләйлә белән ул да китап ачучы әби иде. Ул инде сурайгансын, белеп ишетеп утырабыз. Атса шулай хаҗ тавын кыла торган кеше була. Мин анда ул вакытта аннан бер 4-5 елдан соң кино харисе яса башладым. Заявление яса башладым хаҗка баргалы. Хаҗка баргалы заявление яса башлаган елда киләсе елга беренче чират, киләсе елга беренче чират. Чөнки Советский Союз вакытта динне насрады, безнең динне насрадына 3 кешене бирсәләр, 3 кеше анда Уфа, Касан, башка җирләрдән генә Себергә ләкмәйде ул. Кайда гариза язарга кирәк? Кайда гариза язайбыз? Гаризаны нимәгә динне насрадына Уфага ясасын. Аны алар ансын государстводан дальше сурайтлар андай кешене хаҗка ебәргә кирәкте. Менә 90-нчы елны әлхәмдүлилләһ шөкер телеграмма килә хаҗка баргалы миңа. Менә иншалла ул теләккә ирештем инде. Шул теләккә ирештем. Аннан нинди инде менә культураны, тел мәсьәләсен, гадәт горефләрне инде бөтенсендә һәрбер эшкә карышканда Алладан сорап, теләп карашасын инде. Алла белән бергә балаларны тәрбия кылуды. Инде ир балалар бирдең, аларны тәрбия биреп, әдәп ахлыклы кылып үскергән насыйп итте, Алладан сорадым инде. Алар үсеп чык инде 3 яшьләреннән, 4 яшьләреннән мин аларга гармун алып бирдем. Әле утырат ул гармуннар. Әнәсе әйтте бит инде.
Алар ул вакытта бер 6-7 яшьләрендә алар урамга чыгып кил капка янында гармун тартып йырлап утыратканнар. Толка сыгып йөреп таки безгә керде. Анысыннан әнә танышып киттек. 77 елларында. Инде укуга кергәнсен, әнисе шундай йырчы булгансын, булар сразу школда йырлап, кызлар булып, корткаяклар булып, явыклар бәйләп, частушкалар йырлай башладылар. Школның нимәсендә инде күренекле булып киттеләр. Аннан нәрсә художественный школга бирдек. Художественный школны бетереп чыккансын, булар тагы кызык киттеләр көрәшкә. Аннан көрәшкә бирдек. Көрәшкә биргәнсен инде булар Тобыл шәһәренең инде ниләре булып киттеләр. Чемпион дип әйтәбез. Аларга тиңдәш юк, үзләренең весы да әргайсы 27 килограмм, 28, Айтарны бирдек 24 килограмм ит көрәшкә биргән вакытта. Менә 4 бала алар Тобылда, аннан облыста чемпион булып, аннан Саурали, Омскиларда, ансын Дальний Востокларга чыгып киттеләр, аннан Ашкабатларга чыгып киттеләр. Анда өтеннәй кайда гына булмасыннар, алар беренче урын көрәш белән, пластический көрәш белән. Аннан самбо, цута үрәнеп шундай, аннан футбол белән, беренче урыннар белән монда горадта Саурали йөрде, безнең Айбар балабыз, 3нче балабыз. Баскетбол, әле бүген Хәсән Хусейн, алар спорт белән көндә алар тренировканы бик яхшы алып баралар инде. Менә инде спорт ниләрдә соревнованияларда, городской, областной соревнованияларда алар каш астыннан кил авыр йөкне йөгертеп сыгып турып сатканнар иде. Кеше йөгергән авыр йөк белән йөгергән кешеләр алардан һәрвакыт соңга калып сыгадылар. Авыр йөк белән булар алтта yetkizib, соңга калган командасын булар кашта ускырып йөрәтләр. Как сидели, что здесь нормально? Да. Начинает говорить. На русском, что ли? На каком языке? А я то и другое могу, и третье могу приспособить. Передавать-то будут где, кому, для чего? Передавать не надо. Кино было, фильм. Ну все равно же, говори, кто-то смотреть будет. Тогда уж лучше по-русски. Ага. Так, Арслан Гәрәй Хәҗине мин белдем шул вакытта. Башта ишеттем 14нче мәктәптә игезәк 2 малай укыйлар, тәртипле, музыкальный. Шуннан интересоваться киттем. Минем йортчымның күршесе икән ул. Шул елларны перестройка башланды. Менә шул перестройка башлануга без мөселманнар тоже иркен сулап алдык. Инде үзебезнең югалган телебезне, гореф-гадәтләребезне, динебезне торгызу юлына басырга уйласак, җитәкләүче кешеләребез юк. Менә шул вакытны Әнәс Гаитов Арслан Гәрәйне тапты. Без ул вакытта Хаҗи дип әйтмибез, просто Арслан Гәрәй дип әйтәбез. Балалар мәктәптә, радио собраниеларда, былай частный сөйләшүләрдә без сиздек, что ул менә дин юлына дөрес юл белән баса торган кеше. Алар Әнәс белән шәһәрдә мәчет ачу мәсьәләсен кузгатып киттеләр. Шул вакытта каршылар күп булып китте инде. Андый хәлсез булмый, конфликтсыз бер нәрсә карамастан Арслан Гәрәй Әнәс белән бөтен көчләрен салып, шул мәчетне торгызырга тырыштылар. Күп мәртәбәләр башта шәһәр парт оешмасына, ул вакытта әле партийный организациялар команда иде. Аннан облыстка килделәр, обком партияга,
yazıp, sorap, заявлениелер, просьбалар, халыкның сорауларын. Аннан соң Мәскәүгә бардылар. И барыбер шул Тобольскийдагы мәчетнең бинасын яулап алдылар. Ул бина ташланды хәлдәрәгәндә то кина куялар, то клуб хезмәтен то тик тора иде. Шуннан соң ул мәчетне мәчет бинасын рәткә кертеп, шунда инде халык вагазга йөри башлады. Ә вагазга йөргәнчәле Арслан Гәрәй үзе халык арасында дугалар укып, Коръән сүрәләрен сөйләп, вагазлар сөйләп, үзлегеннән башлады ул эшне. Мен шулай аңлыйм. Бер кемнең кушуы буенча түгел, үзенең йөрәге, күңеле, Алла Тәгаланың кушуы буенча гына ул әнә шул эшне башлап җибәрде. Шуннан соң без аны инде чакыра башладык. Үлгәннәребезне искә алган вакытта дугалар укырга, ашка, бер кемгә дә каршылык күрсәтмәде ул. Һәр кемгә барып, чын күңеленнән тиешле дугаларны укый, үлгәннәрне озата мәңгелек юлына. Шуның белән ул biz аны hürmetle başladık indi şul din yolunda baskan kişi bularak hürmetlep. Bula indika kişi bularak biz аны hürmetinden mahrum etkenimiz yok. Mene yanadan bizim hürmetimiz indiğin karata arttı. Mene şul din yolunda bütün küçün salıp yürgendikten. Mene hazır indi inşallah Mekke'ye de varıp kayıttı. Hacı buldu indi. Biz аны hazır Arslan Gərəy hacı deyip atıyız, bir hürmetliyiz. Balaları, simyası bik tertipli simya, bik hürmetke layıklı simya. Mene biz hani min üzüm liçine mullalarımız bulsa da şehirde min Arslan Gərəyini her vakitne çakıram aşlarga, iskalı keçelerine, başkalarını tavsiye. Şimdi kalkmayayım, конечно, tüp mullamız var, İbrahim Hazret. Bizge yakınırak Arslan Gərəy hacı indi, biz onun bilen kübrek aralaşabız, anandan yardım kütəbiz. Пока выключайте. Но şunun için neyden ansı gerekmez deyip. Вот. Şul mu? Tağın nerse? Tağın mene bir nerse, esine nerse? Hazırda. Вот. Tegaligi başlangıç gaybetten başlamakçı demem. Mene Arslan Gərəy. Тоже meyteman indi yarı opsin abazırın çıkarmayık deyip. Şol dini hazır indi aytıp git hazırgi günde ol indi dini upravleniyası, dini idarası açıldı, Asiyatski части Antarışın bu upravleniya Asiyatski части. Так, включите. Ага, включите. Еще несколько слов. Еще несколько слов. Куда ездили или в Россию? Включили? Bugünkü günlerde indi Tabul şehrinde bizning dini upravleniya, tüp upravleniya şehirde bizning Tabulskida ana şunda Arslan Gərəy hacı indi tüp hazretning şul Ural, Sibir, Дальний Восток uyuşması diye atalayındı ol. Upravleniyesi. Mana şul upravleniyenin председателин заместителі болды. Bek көп iş başkara. Mana bu forumga gelirge ol bek көп yürüdü, көп güç saldı, kişiler jıydı, приглашениялар hazırlıyor, hazırlatın körte yol, kilo yolların özü qaradı, necik kilergen, necik narsa, kimlerine çakırga ekenligin. Bek zor iş başkardı indi. Anın biz sıravın indi karşı koymadık. Bek tırışıp, pечатать ettirdik bağlardan приглашенияларını, kağızlar hazırlap, motorlap, bastırıp birdik indi biz anı. Mine şunun arkasında mine indi keldik forumga. Bek yakşı merapriyati buldu indi bu. Teki birinci siyazda bek aybat bulgan. Mine bu indi dağı da küçülürek. Bu siyazdın indi tüp maksatı Mana bütün il boyunca din gine tugel, manda i politikada, i bütün ekonomikada ilibizning благополуччысын bulduru turunda buldu bu forum. Ekonomik yaktan, politik yaktan, işte bizning ilimiz nizavesimi bulsun, boy bulsun, bizning ilimizning boylıklarını çiğitke taşımasınlar.
Халык әдәпле, тәртипле булсын. Яшьләрнең менә шул начар юлга баскан яшьләрне дөрес юлга җибәрү направление буенча инде Арслан Гәрәй хаҗи бик зур эш эшли. Менә шуңа без аңа бик рәхмәтле. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бу мине Султан уңга утыра торган Вачир авылының имам хәзрәт Идрис хаҗи. Менә ул безнең форумга килгән. Без аны чакырдык. Әлхәмдүлилләһ шөкер, үзенең зур яшенә карамастан килеп безнең белән бергә форумда бергәләшеп, безнең яшьләрнең күңелен күтәреп килүенә без аңа бик зур рәхмәт белдерәбез. Идрис хаҗи абыебыз ул инде бик дингә тырыш, чөнки аның бабалары борын-борыннан килгән, моннан 400 еллар элек килгән бабалар, әркайсы Нумин, Бахтияр бабалар, Аллайыр бабалар, аннан икенче туган Нумин бабалардан, аның төп бабалары Рәйимгол бабалары, аларның теләкләре буенча, аларның теләкләре кабул булган, аларның улларының уллары, тагын да аларның калтырган яхшы юлларын, аларның калтырган дөньяда, фани дөньяда яшәргә, үзләренең улларына яхшы, ихласлы, яхшы тәкъва, дингә куәтле баллар калтыруына шул бабаларга да рәхмәт белдергәле Аллаһтан безгә насип итте. Иншалла, киләчәк көннәргә дә тагын да исән сау сәламәт яшәп, иншалла, бергә динне куәтләп, дин юлында, хак юлында, иттибак белән, идаят белән, ислам юлында Коръәнгә карышып, Коръән белән амал итеп, Коръән тыйганнан тыйылып, Коръән боерган тотып, һәм үзебезнең балларга да барчаларына яхшы баллар калтыргалы, үзебезнең урынга насип миясәр әйләсен. Рәхмәт. Сез Идрис хаҗи абый бер-ике сүз әйтеп берәң үзегез. Мен итеп әйтермен. Энте төрле авырлыклар килде. Без мәчетне үзебезнең тога кылган акча белән төсеп чыктык. Аның өчен хәзер безнең мәчет эшләйт. Һәр урыннарда минең теләк үземнең үстергән нәбәрәләр, балалар безнең юлдан баруларын Аллаһтан сорап, теләк кылам. Рәхмәт. Ya rahmat, alhamdulillah rabbil alamin. Тиешләр чыкса, кассета алып әсәсенең менә бияна бер булар сөйләгәнен, булар. Менә кассетасы булса